Sadaqallahul azim. Bizlerine yoktan бар кылган, bizlerge ulug булган иң ulug нигъмәтен иман байлыгын насыйп әйләгән, динендә, исламда кылган. Һәм дә кыйблабызны югалтмыйча Аллаһка шөкер, Аллаһ Раббыбызның сәгадәт безләргә әйләгән җирендә туры атлап йөрергә насыйп әйләгән. Көне төне безләргә ризыкларын яудырып торган, көн арты төнен әйләндерүче, еллар фасылларны үзгәртүче, хаталарыбызны, гынахларыбызны кичерүче, ярлы калучы, әгәр дә ялварып сорасак үзеннән дуаларыбызга җавап бирүче, безләргә иң хәерлекне, иң изгелекне теләүче бердән-бер мәгъбуд Раббыбыз Аллаһ Азza ва Җалләгә мактаулар, хәмдләр, сәнәләр, нигъмәтләренә шөкер аналарыбыз булып торса иде, кардәшләрем. Бөтен җир йөзенә улуг рәхмәт булган, сөенеч алып килгән, Аллаһ Раббыбызга якынаю иң туры дөрес юлны күрсәткән, тормышын, хаятын, маишәтен күркәмлеккә багышлаган, безләр өчен һәр вакыт дугада булган сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, аның гаиләсенә, аның сахаби керам дусларына салават сәламнәребез күркәмлек илә дәвамлы булып торса иде, кардәшләрем. Раббул Гизза мәбарәк кылса иде җомгаларыбызны. Ошбу хиҗри буенча 11нче ай, Зулкагда айларыбыз, харам айларның берсе керде. Бүген дә 7нче көне, кардәшләрем. Яни Зулкагданың исеме дә, әгәр дә турыдан-туры тәрҗемә кылсак та шулай ук, яни утырып тору, бер урынга хуҗа булу, артык хәрәкәтләнмәү. Ислам диненә хәтле дә инде гарәпләрдә, кабиләләрдә һәр вакыт сугыш булган, урыш булган, әмма ләкин ошбу хаҗ алдыннан әүвәл килгән Зулкагда айы, Зулхиҗҗә аеннан әүвәл килгән Зулкагда аенда сугышлар тукталган, адәм баласы тормыш белән, хаят белән, сәүдә белән шөгыльләнгән, адәм баласы иләреннән курыкмыйча чыккан, хаҗ сәфәренә әзерләнгән, яни бу тыелган харам айларның берсе, иншалла тынычлык, иминлек булыр дип әйткән. Һәм Аллаһ Раббул Гиззада китабы Куръани Кәримендә Раббыбыз Аллаһ каршында айларның саны 12дер. Көкләрнең, җирләрнең яратылышыннан бирле арбаату минха хурум, шуларның 4-се харам айлар. Һәм дә бу Раббыбыз Аллаһ Тәаләнең инде әлбәттә дине, һәм дә монда фәлә тазлиму фиһинна анфусакум, һәм дә монда бу айларда үзегезгә зулым итә күрмәгез ди. Яни бу харам айлар, кардәшләрем. Харам айда игелек кылсак, хәсәнәте күбрәк. Харам айда хата ялгышлар кылып яшибез икән, Аллам сакласын, җәзасы да күбрәк булырга мөмкин. Мәбарәк булган җомгабыз, сәгадәт булган сәгатебез. Аллаһ Раббул Гиззаның йортына килдек киң күңел белән. Йөрәкләребездә, калыпларыбызда улуг булган шатлык хисе белән. Аллаһка шөкер. Әлхәмдүлилләh. Мөмин мөселман шатланып, сөенеп җомганы көтеп ала. Галимнәрнең бер улугы әйтте, әгәр дә адәм баласы иртә уянгач, аягына баскач, бүген нинди көн әле дип сораса, җомга көнен белмәсә, җомга икәнен белмәсә, бу адәм баласы Раббысы Аллаһ каршында бу көннең фазиләтенең күпмедер өлешен югалтты ди. Шуңа кичтән үк. Шуңа инде җомга узып китсә дә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, җомга белән җомга арасы ди. Яни җомга узды, икенче җомгага хәтле. Әгәр дә инде без зур хата гынахлардан тыелабыз икән, Аллаһ тәбәрәкә ва тәгалә рәхмәте белән, мәрхәмәте белән, шәфкате белән вак кимчелекләребезне гафу итә, сиртә, ала, юк итә җәмәгать. Язылмый, аларның җәзасы булмый, иншаллаһ рахман. Аллаһ Раббыбызның рәхмәте, ошбу җомга көне без мәбарәк булган, фазиләт булган сәгать. Һәм инде ошбу хутбаның әввәлендә дә укылган аятлар, имамнарыбыз, хәзрәтләребез минбәрләрдә булсын, вагазлар сөйләгән вакытта булсын, әманәт хакында сөйлиләр. Әманәт, кардәшләрем. Әманәт зур нәрсә. Әманәт мөмин мөселманның тормышында зур урын алып тора. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең дә лакабы, аңа ничек дәшә торган булганнар? Мухаммад Амин, ышанычлы дип дәшә торган булганнар. Яни ышанычлык. Һәм әлхәмдүлилләh, хәзрәтләребез мәчетләрдә, мәхәлләләрдә бу хакта сөйләсәләр, инде без иләребездә әтиләр, бабайлар, абыйлар, гаиләләребез, туганнарыбыз, якыннарыбыз, без инде иләребездә имамнар, без инде иләребездә хәзрәтләр, әманәт хакында, ышанычлык хакында балаларыбызга, оныкларыбызга, якыннарыбызга сөйлибез. Әманәт ул шул ул.
Әманәт ул сиңа ышанып тапшырганны саклау, аны зая итмәү, аны югалтмау, аны әрәм-шәрәм кылмау, аны юкка чыгармау, аны әманәт итеп янәдә тапшыру, аны яшәтү дигән сүз, кардәшләрем. Һәм Раббыбыз Аллаһ та инде әлбәттә бу аятларда турыдан-туры улы булган әманәтләр хакында сөйләнә. Ничек Раббыбыз Аллаһ Азza ва Җалла әйтә, без әманәтне тәкъдим иттек ди күкләргә, җиргә, тауларга. Әмма ләкин алар баш тартты, курыктылар, күтәрә алмабыз дип. Бу иман хакында, динебез хакында булган әманәт. Яни әмма ләкин адәм баласы күтәрде. Адәм баласы уйлап бетерми, үзенә үзе зулым итә, ул күтәрде бу әманәтне, йөкләде ди. Кардәшләрем, әлбәттә тормышыбызда бик зур әманәтләр бар. Бу безнең иманыбыз, динебез, Раббыбыз Аллаһ Азza ва Җалланың кушканнары, фарызлары, Аллаһ Раббыбызның боерганнары, бу улуг булган әманәт. Һәм инде әлбәттә бу әманәтләр белән шулай янәшә башка бик күп әманәтләр бар. Бу исәнлек, саулык, сәламәтлек булсын. Аллаһ Тәгалә безгә насыйп иткән әманәт ул. Әрәм-шәрәм итә алмыйсың, минем тәнем бит, минем бәдәнем бит. Теләсә салкында кием киям, башыма киям, теләсәм ки минеке бит дип, теләсә ничек агулыйм бит дип, адәм баласы әйтә икән, хаталана. Аллаһ Тәбәрәкә ва Тәгалә бу бәдәнне бирде әманәт итеп, дөньяда дөрес иттереп, кулланып, файдаланып яшәргә, хәлдән килгәнчә сакланып, изгелекләр, яхшылыклар кылырга, Аллаһ Раббыбыз каршына кайтырга. Шулай ук әманәт ул вакытта, бөтен нәрсә, гыйлемдә, бөтен нәрсә әманәт. Шул әманәтләр арасында җәмәгать тагын бер әманәт бар. Инде әлбәттә бу безнең милләтебез һәм инде әлбәттә ана телебез, туган телебез. Ул әманәт. Аллаһ Раббул Гизза йөкләгән. Кай вакыт исәр башлар әйтә. Нәрсә ул? Диндә юк ул, андый нәрсә. Милләтчелек юк ул. Анысы юк, тел юк. Яни бу нәрсәгә игътибар итми. Хәтта ул аның ялгыш, хәтта гаиләсенә аңлатырга маташа. Әмма ләкин Аллаһ Раббыбызның аятларына каршы килмибезме соң? Әгәр дә мондый сүзләр сөйлибез икән, кардәшләрем. Аллаһ Тәбәрәкә ва Тәгалә Куръани Кәримендә әйтә: "Әстәгъизу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Я әйюһән-нас, инна халакнакум мин закарин ва унса ва җаъалнакум шу'убан ва кабаиля литә'арафу. Инна акрамакум индаллаһи атқакум." Әй адәм балалары ди Раббыбыз Аллаһ әйтә. Әй кешеләр ди, дөреслеккә без сезләрне бер атадан, бер анадан яралттык ди. Адәм атабыздан, Хава анабыздан яралып, яни җир йөзенә таралдык, сезләрне халыклар, кабиләләр итеп кылдык ди Аллаһ Азza ва Җалла әйтә. Литә'арафу, бер-берләрегезне таныр өчен ди, бер-берләрегезне белер өчен ди, аңлар өчен ди Аллаһ Азza ва Җалла Куръани Кәримендә әйтә. Һәм дә аятның соңында әйтә: "Инна акрамакум индаллаһи атқакум." Әмма ләкин иң хәерлегез, Раббыгыз Аллаһ каршында иң күркәмегез шулдыр тәкъва булганыгыз. Раббыгыз Аллаһтан курыкканыгыз, аның әмерләренә итаат иткәнегез, кеше хакларын хаклаганыгыз, тәкәбберләнмәгәнегез, масаймаганыгыз дип Аллаһ Азza ва Җалла аятларда әйтә. Шуңа Раббул Гизза безләрне кабилә халык итеп кылды. Теләсә бер халык итеп кылыр иде. Бөтен җир шарындагы бүгенге көндә яшәгән 8 миллиард кеше бер төсле, бер милләт булыр иде. Бер телдә сөйләшер иде. Бер төрле гырыф-гадәтле булыр иде. Әмма ләкин Раббул Гиззаның хикмәте улуг, кардәшләрем. Хикмәте улуг. Һәм бу нәрсәгә игътибарлы булу кирәк. Һәм инде әлбәттә бу нәрсә әманәт, моны онытмаска тиешлебез, кардәшләрем. Яни әгәр дә без яшәсәк, урыс телендә бер сүз бар шундый: "Моя хата с краю." Бу миңа кагылмый, мин нәрсә эшлим, аны башкалар карасын, аны хөкүмәт сакласын, аны дәүләт сакласын ул татар телен, туган телне. Алар тырышсын, әйләнгән сайын ырышса, лаф ырса, әмма ләкин үзе бармакны селкетмәсә, уйлап карамаса. Инде җәмәгать бу вакытта Габдулла Тукайыбызның хикәяте дә искә төшә. Бер заман бер мәчеттә вагазчы шулай сезнең каршыгызга чыгып басып, вагаз сөйләгән кебек. Ничек ул матур иттереп сөйли, аның тирәсендә халык бал тирәсендәге инде әлхәмдә чорнап алган кебек урнаштылар, һәм дә иреннәр арасыннан бал тамды ди. Һәм инде әлбәттә әлхәмдә шундый матур, хәерле сүзләрне сөйләде ди. Йөрәккә үтеп керерлек ди, хәтта халык ди, тойдылар ди. Бер-берсенең тамырларынан кан аккан ишеткән кебек булдылар ди.
Хәтта ди бакырдан ди пак булган хәлдә, саф алтын хәлдә, шундай риясыз хәлдә уйланып, фикерләнеп, тәүбә белән, үзләренең үткән эшләре өчен, инде гамәлләре өчен үкенеп, кайгырып утырдылар ди. Раббысы Аллаһның җәннәтен теләделәр ди. Менә бер заман намаз бетте, урамга чыктылар ди. Шуннан соң ди күршесе чыгып барган вакытта әйтә икән: "И кардәшем, шундый әсәрле вагаз булды, шундый күркәм насихат булды. Әмма ләкин мин сиңа игътибар иттем, нишләптер синең ачулана күрмә, күзләрең дә дымланмады, күзеңнән дә яшь тә чыкмады, синең чыраеңда бернинди үзгәреш тә сизмәдем" ди. Теге җавап бирә: "Нәрсә миңа еларгамы соң инде" ди. "Мин бит бу мәхәлләнеке түгел" ди. "Мин бит мәчетнеке түгел" ди. Моны шулай җәмәгать кайвакыт бу нәрсә миңа кагылмый, тормышта, хәятта миңа түгел, мин түгел дип адәм баласы яши. Әмма ләкин җәмәгать туган телебез уртак булган әманәт. Аны саклау кирәк. Гаиләдә саклау кирәк, тырышу кирәк. Аллаһ Раббыбызның рәхмәтенә, әманәткә әлхәмдүлилләһ игътибарлы булу кирәк. Аллаһ Раббул Гизза бу хакта сорарга мөмкин бит. Үз алдыбызга китереп уйлансак, 50 елдан халкыбыз ни хәлдә булыр икән? 100 елдан халкыбыз ни хәлдә булыр икән? Нинди телдә сөйләрләр икән оныкларыбыз, оныкларыбызның оныклары иншалла насыйп булса. Бу тормыш хаят дәвам итә. Бер заман бу дөньядан без китеп барган булырбыз инде. Нәрсә калдырабыз үзебездән соң? Әбит Раббул Гизза китабы Куръани Кәримендә янә әйтә: "Әстәгъизу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Ва мин аятиһи халқус самавати вал ард." Әгәр дә карасагыз ди, Раббыбыз Аллаһ Тәгаләнең галәмәтләреннән, муҗизаларыннан күкләрнең, җирләрнең яратылышы ди. Һәм дә Аллаһ Азza ва Җалла дәвам кылып әйтә: "Ва алсинатикум ва алваникум инна фи залика." Инде әлбәттә ди, сезнең төрле булган телләрегез ди, төрле төсләрегез ди, ягъни милләтләр төрле телдә сөйләшә. Тән төсләрдә төрле аларның зур булган галәмәтләр бар бит ди. Инна фи залика ла аятин лил алимин. Һәм инде әлбәттә бу нәрсәләрдә улуг булган галәмәтләр бар бит ди, белгән кешеләр өчен ди Аллаһ Азza ва Җалла. Раббул Гизза тел хакында, тәннәрнең төсе хакында Куръани Кәримендә бәян итә. Шуңа әлхәмдүлилләһ, бу әманәт. Инде адәм баласы шуны белергә тиеш. Инде Аллаһка шөкер, бу җирлектә Татарстаныбызда күпчелек халкыбыз, Аллаһка шөкер, татар милләте. Исеме дә Татарстан дип атала, Аллаһка шөкер. Әйе, үткән заманнарда бәлкем татар дигән сүздән курыкканнардыр, татар булса хәтәр бар дип әйткәннәрдер. Ләкин бүгенге көндә без әлхәм бөтен дөньяга шәйек булдык татар исеме белән. Татар дигән сүз ышанычлы дигәнне аңлата. Татар дигән кунакчыл дигәнне аңлата. Татар дигән гырыф-гадәтле дигәнне аңлата. Татар дигәч инде ул мөселман, кыйблалы дигәнне аңлата. Татар дигәч ул гыйлем, китаплы дигәнне аңлата. Әлхәмдүлилләһ, шул яктан Аллаһка шөкер. Шуңа да Раббул Гиззәгә шөкер итеп, тормышыбызны, хаятыбызны барлап яшәү эшләребездә җәмәгать муслимин. Аллаһка шөкер, җомгаларыбызда инде татар телендә хутбәләребез бара, Аллаһка шөкер. Ягъни әлхәмдүлилләһ, тырышлык бар, омтылыш бар. Әмма ләкин бездән җәмәгать сәбәп кирәк. Аз гына булса да сәбәп, тырышу кирәк. Нәтиҗә Раббыбыз Аллаһтан. Әмма ләкин кыямәт көнендә Раббыбыз Аллаһ каршында барган вакытта гизләребез ак. Гизләребез ак. Без хәлебездән килгәнчә, иң әвәлән гаиләбездә Аллаһка шөкер, үзебезнең туган телләребездә мөрәҗәгать итеп, балаларыбызга, якыннарыбызга шуны өйрәттек. Моның мөһимлеген күрсәттек, төшендердек, шуңа омтылдык. Зур булган галимнәребез тарихка карасак, әлхәмдүлилләһ, бу хакта бәян иткәннәр. Ушбу сәгадәт булган исемен йөрткән мәчетебез, Шиһабетдин Мәрҗани хәзрәтләре дә инде эш булган нәрсә ул диннән, турыдан-туры диннән булган әйбер түгел. Әмма ләкин алар динне саклауда ярдәм итә дип, ягъни ул хакта туган телне әйтте, гырыф-гадәтне әйтте, милли киемне әйтте. Юкка гынамы инде гарәп илләрендә дә әлхәмдүлилләһ мәшһүр булган, үзенең гарәп теле китаплары белән гыйлем мәшһүр булган, ушбу улпат булган зат галимебез дә әлхәмдүлилләһ асыл сүзләре. Шуңа әлхәмдүлилләһ шуны аңлау, төшенү һәм инде әлбәттә тормышыбызда шуңа омтылу кирәк. Сөйләш ана телеңдә, оялма. Бәлкем син матур иттереп сөйли дә белмисеңдер, әмма ләкин тырыш, әлхәмдүлилләһ. Тырышлык әлхәмдә зур булган мәртәбә. Бәлкем инде әлхәмдүлилләһ син матур иттереп, яхшы иттереп сөйли аласыңдыр. Үрнәк бул башкаларга. Инде бу телне
әйбәт иттереп аңлап бетермәгән, сөйләшеп бетермәгән яшь буын да күрер. Әлхәмдүлилләh. Яни Аллаһка шөкер, бу кешегә ышаныч бар икән, ияреп була икән, үрнәк алып була икән дип әйтсен. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Инде ана телебез, тормышыбызда, хаятыбызда һәр вакыт динебез белән, иманыбыз белән бәйле булды. Әлхәмдүлилләh. Телебездә бик күп төшенчәләр, әйтемнәр динебезгә, иманыбызга бәйле. Тормышыбызны уңай, хәерле якка, әлхәмдүлилләh, бара торган сәгадәт булган кәлимәләр. Аллаһ Раббул Гиззә бу әманәтне үтәп яшәргә насип кылса иде. Әлхәмдүлилләh, мөбарәк булсын, фазилатлы булсын. Аллаһ Тәгалә насип иткән әманәтләребез саклансын. Иминлек, бәрәкәт булсын ватаныбызда, җумһуриятебездә, иләребездә, гаиләләребездә. Һәм инде әлбәттә бер вакытта да инде улы булган шагыйребез, халкыбызның улы Габдулла Тукайыбызның да "И туган тел" дигән инде шигырен, сүзләрен унтмыйча яшәсәк иде. И туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә киләгән, аннары төннәр буе әпкәм хикәят сөйләгән. И туган тел, һәр вакытта ярдәмең берлән синең, кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. И туган тел, синнән булган иң элек кылган догам, ярлыкагыл дип үзем һәм әткәм-әнкәмне Худам. Җәмәгатул муслимин, Qur'an-ı Kerim'de de Rabbimiz Allah hitap et. Rabbi gfirli ve li valideyye. Beni gafur kıl, etiyenilerimi gafur kıl. Ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Barakallahu lana ve lakum fil Kur'anil azim. Ve nefa'ana bima minel ayati ve zikril hakim. İnnehu huvel gafurur rahim, el cevadul kerim, el aliyyul azim, el semi'ud dua. Allah'ım. إن الحمد لله ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بالإحسان إلى يوم الدين واحشرنا معهم وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. بسم الله. قامت. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Rabbimiz Allah üzüne maktavlar, hamdələr və sənələr bulsa idi. Sevgili Peyğəmbərimizgənin qailəsine, sahabi kiram dostlarına salavat, səlam, hayır dualarımız devamlı bulsa idi. Mübarək bulsa idi, bu cümğalarımız ya Rabbi Allah. Qabullardan bulsa idi, əməllərimiz, qeybədətlərimiz, namazlarımız, səcdələrimiz, okulğan Qur'an ayətlərimiz, Məşdimiz devamlarından kılınan iyilikler, izgilikler, yardımlar, sadakatlar, yaxşılıklar, həmmələr Rabbim Allah'ım, Uluq bulğan qabul sadaka cümlesinden bulsaydı, rahmetin ile bu iyiliklerimiz qabullardan bulsaydı, kimçiliklerimiz, noksanlarımız, yalgışlarımız gitseydi, hatalarımız, günahlarımız yarlıqansa ve keçirilseydi, bizlerge ya Rabbim Allah'ım iki dünyanın saadet ömür turmuşlarını nasip kılsan idi. Bizlerimiz, ailelerimiz, yakınlarımız, nesillerimiz tevfikli, hidayetli, istikametli bulsaq idi. Bela kaygılardan selamet bulsaq idi. Her vakit üzüne tevekkül bulup, her vakit ya Rabbi Allah'ım rahmetine ımtılıp, ümitlenip, tövbeli, hayırlı, kabul, izgamelli bulup yaşasak idi. İşlerimizni, kesiplerimizni, amellerimizni, rızıklarımızını irken eylesen idi. Halal kılsan idi ya Rabbim Allah'ım. Özün razı bulgan bendelerin cümlesinden eylesen idi. Ya Rabbim Allah'ım üzünden aşığın, tüşken, adaşkan, imansız bendelerin cümlesinden saklasan idi. Üzlerimizni, yakınlarımızını, nesillerimizni. Bu fani dünyada Rabbim Allah'ım tevfik, hidayet bilen yaşat. İzgilikler, hayırlı amellerde bularga nasip kıl. Yüreklerimizni saf kılsan idi. Uylarımızını ya Rabbim Allah'ım izgi kılsan idi.
Рахмәтең әйләсәң иде, Раббым Аллам, яши торган җайларыбызга, казаннарыбызга, Җумһурият республикаларыбызга, ватаннарыбызга, я Раббым Аллам, киң рахмәтең белән сугыш утларын сүндерсәң иде. Я Раббым Аллам, киң рахмәтең белән егетләребезгә дә сау сәламәт тиз арада җиңүле гаилә якыннарына әйләнеп кайтырга насыйп кылсаң иде. Раббым Аллам, иминлек бир, бәрәкәт бир. Ушбу фани дөньяда иман белән кыйбла, я Раббым Аллам, әһле булып яшәтсәң иде. Соңгы сулышларыбызда да кәлимәтун таййиба, ла илаха иллаллах, Мухаммад Расулаллах кәлимәләрен кабатлап, рахмәтеңә, мәгъфирәтеңә уссак иде. Инде дөньяларны бездән әввәл үткән, хозурларыңда булган, Раббым Аллам, хассатан бу җомга көннәрендә булсын, башка вакытларда да дуга кылу эшләребездә булган, әти-әниләребезнең, әби-бабайларыбызның, ир туганнарыбызның, кыз туганнарыбызның, хәләл җефетләребезнең, йөрәк җимеш балаларыбызның, барча мөселманнарның, барча мөслимәләрнең, һәммә иман әһелләренең, Раббым Аллам, рухлары шат булса иде, каберләре нурлы булса иде, хисаплары җиңел булса иде, мәнзилләре, Раббым Аллам, җәннәт булса иде, тәмугутлары, кабер газаплары, Раббым Аллам, үзләреннән ерак булса иде. Я Раббыбыз Аллах, ушбу дугаларыбыздан кабул кыл, ушбу харам булган айлардан Зөлкагъда айларыбызны изге кыл, хәерлек, я Рабби Аллам, изгелек белән яшәргә насыйп кыл, рахмәтең белән мөбарәк булган Зөлхиҗҗә айларына да ирешергә насыйп эйлә. Аллаһумма атмим лана нурана вагфир лана иннaka ala kulli shay'in qadir. Аллаһумма салли ва саллим ala набийина расулина Мухаммад ва ala алихи ва сахбихи аҗмаин برحمتك يا أرحم الراحمين. الله تعالى بس قبل الله قصة. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. الله تعالى قبل الله قصة. سلامتي من يرجس.